Тапшыруның беренче сәламен без Нагорный бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Байбулатова Халидә Диганша кызы каршылаган. Шушы ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Хамза, кызлары Гөлнара һәм Гүзәл, кияүләре Руслан һәм Илдар, оныклары Амирчик, Исламчик, Әминә, Мәдинә һәм Камилә котлылар. 1960 елның 18 августында Зур Чиркли авылында дөньяга безнең иң кадерле кешебез аваз салган. 36 ел элек иң матур авылда булган кызны мин очратып, гомерлеккә дип яратып гаилә кырдым, дип башлаган хатны Хамза Хасанович. Тормышыбызны бәхетле итеп 2 татлы кызыбыз туды. Шул көннән алып бик күп вакыт узып киткән. Яшь җигет белән кыз әби бабайга әверелеп бүген 5 оныкларының бәхетен татып яшибез. Алтын зур булмый дигән мәкаль бар халыкта. Мин аның дөрестлегенә Халидә белән танышкач инандым. Гомере буе ул тыштан гына түгел, эчтән дә ялтырап яшәде дигәндәй. Рәхмәт кадерлем мине бәхетле иткәнең өчен. Ярый әле син бар җаным, изге кешем, кадерлем. Бергә гомер кичеп яшик, яктыртып йөрәк хисем. Тупланганнар еллар тәҗрибәсе, сырлар булып синең йөзеңә. Озын гомер, сәламәтлек насыйп итсен Ходай үзеңә. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Син бит минем җаным, бердән-берем парым, тиңдәш безгә парлак кышлар. Тагын бик күп еллар бергә булсын еллар, аермасын бер үк язмышлар. Әниләр аяк астында җәннәт диләр. Раббым, шушы юбилей көнендә без дә шушы җәннәткә лаек кешеләр булыйк, дип дуга кылыйк. Иң якыныбыз, иң кадерлебез, иң сөекле кешебез син. Әниебез гомер буе барына риза булды. Шуңа күрә аны 2 яклап туганнары да үз итеп ярдәм иттеләр. Кадерлебез, рәхмәт сиңа барысы өчен. Әгәр гомер барышында ялгыш кына үпкәләткән булсак, гафу ит. Йокысыз көннәрең, борчуда үткәргән төннәрең өчен башыбызны иеп алдыңда рәхмәт әйтәбез. Син олы хәрефтән әни безнең. Балаларың, оныкларың бүген әйтә әнкәй, әбекәй зур рәхмәт. Гомер буе безнең белән бергә яшәсәң иде сөеклебез шат, рәхәт. Уйлама әле картайылды дип, өзмәле үзәгебезне. Безнең өчен син һаман яшь, син һаман чибәр әле. Бу дөньяга син тугансың, рәхәтен күреп яшә. Балаларың белән бергә яшәнкәй йөзгәчә. Таң җилләре искән минутларда, көн туганда якты нур булып, йөрәгемнең җылы рәхмәтләре барып җитсен сиңа гөл булып. Күңел яраланса, әни сизә, күрә, ярдәмгә ашкына. Балаларын кадерләп сөеп, җылы кочагына алганда һәрберебезнең күңеле үтәли тойган төпле киңәшләре белән тәрбияләп, тормыш итәрлек хәер-фатиха биргән ул әни йөрәге. Йомшак, аңлаучан күңелең, олы йөрәгең, безгә күрсәткән изгелекләрең өчен мең рәхмәтләр яусын әнкәй. Алларыңа килеп баш иябез, рәхмәтләрне сиңа әйтәбез. Дугаларың белән ярдәм итеп, сау сәламәт яшә диябез. Хөрмәтле Халидә Диганшевна, әни белән дөнья ямьле, тормыш матур дип юкка гына әйтмиләрдер. Шуңа күрә дә бала оныкларыгыз янәшәләрендә сезне йомшак тавышлы, ягымлы елмаеп торган әниләрен, әбекәйләрен күргәч, күңелләрендә әйтеп бетергесез сөенеч тоялар. Ә бүген исә үзләренең шундый олы мәхәббәт тойгыларын алар хәзерге җыр белән дә тулыландыралар. Үтте китте икән, яшьлектәге кайнар хисләр,
бейғазға жетейкен, өмірлер өтейкен, yanmada büteyken, günler yine hammanda nesedir küteyken, ömürler öteyken, yanmada büteyken, günler yine hammanda nesedir küteyken. Öteyken, dağırını öteyken, seyirlerini gidesin, kışlar biten iken, ömürler öteyken, yanada büteyken, günler yine hamanda, nesedir küteyken. Büteyken, günler yine hammanda nesedir küteyken. Ömürler öteyken, yolkuna iteyken, aşığa bezini boylarga iteyken, ömürler öteyken, yanada büteyken, günler yine hammanda nesedir küteyken, ömürler öteyken, yanmada büteyken, günler yine hammanda nesedir küteyken. Ömürler öteyken, yanmada büteyken,